Assalamu alaikum, кадерле дуслар. Hürmetli milletdaşlar. Bilgenimizce Tatar tarixi, Tatar tili, Tatar edebiyatı gayet bay. Bu baylık үз içine күп нәрсәне алган. Мәңгелеккә лаек горурлык та булган. Оят һәм бик аянычлы, хәсрәтле хәлләр дә булган һәм бар. Бай тарихыбызга карап, милләтебезнең киләчәге булуына да мин өметләнәм. Ул да бер төсле булмас. Анда да төрле сәхифәләр булачак. Бу сәхифәләрне тудырырга безгә кала. Киләчәгебезне Хәзрәт Нух алейһиссалам төзегән ковчег кыяфәтендә үз алдына китерик. Әйтик, без тиздән Ирак һәм катлаулы сәфәргә җыенабыз. Милләтебезнең киләчәге булсын өчен нәрсә кирәк соң? Хәзрәт Нух шикелле без менә хәзер үк сайларга тиеш. Нәрсәләр белән ковчегебезне тутырабыз? Хәзер без Аллага шөкер, матди яктан яхшы тәэмин ителгән. Арбаларыбыз, фатирларыбыз, төрле айфоннар белән тормышыбыз туп-тулы. Бәлки бу әйберләрне үк ковчегка сыйдырырга. Бу очракта киләчәгебез була аламы? Узганнарыбыздан, бабаларыбыздан, ягыннан сакланып калган мирасыбыздан бер нәрсә алдыкмы? Картларыбыз бик кыен вакытлар аша безнең өчен ана телебезне, пак динебезне, халык иҗатын, әдәбиятын тапшырганнар. Демәк, безнең өчен бу изге әманәт. Ягъни вакытлыча гына бирелгән байлык. Без дә аны киләчәк буыннарга бирергә бурычлы. Аңлыйбызмы без? Хәзер бу ковчегка сыймаган, кирәкми дип саналган әйберләр киләчәктә бер кайчанда табып булмас. Мәңгелеккә югалыр, безне хәерче калдырыр, мәдәниятебезне гаять ярлыландырыр. Бу бик җитди сораулар һәм без аларга тиз арада җавап бирергә тиеш. Хәер, киресенчә дә була алмый. Әгәр без айфоннарны суга җибәреп, ковчегебезне тулысынча иске күргәзмәләр, музей экспонатлар һәм сүзлекләр белән тутырсак, бу көймә бер генә кеше белән юлга китер, һәм милләтебезнең киләчәге бу очракта бөтенләй булмаячак. Кызганычка каршы әлбәттә. Фаузия ханым Байрамова бер тапкыр чыгыш ясаганда андый фикер белән ортаклашты. Татар милләте бар итек Идел Урал буенда сакланачак. Чөнки монда гына татар мәдәниятен үстерә торган факторлары бар. Үзем Себер татары буларак, мин бу сүзләрне бик авыр кабул иттем. Чөнки Татарстаннан башка күп төрле татар төбәкләре бар. Аларның үз тарихлары, үз телләре, мәдәни үзенчәлекләре бар безгә дә мәгълүм. Күп уйладым мин бу турыда, күп сәфәр кылдым татар авылларда. Һәм кызганычки Фаузия ханым белән килешергә туры килә. Моны әйтергә бик авыр һәм уят, чөнки күптәннән татар милләте төбәкләр белән көчле иде. Семипалат, Петропавловск, Кызылъяр, Кульҗа, башка шәһәрләр барысы да татар җирләре иде. Хәтта Бухара Шәриф 20-нче гасыр башында татарлар яшәгән иң зур шәһәрләрдән берсе дип санала. Совет чорында татар империясы юка чыга башлады. Чөнки аны берләштерү факторлары бик аз иде. Аларның арасында Казан галимнәре тарафыннан ел сайын оештырылган фәнни экспедициялар, этнография, археографик экспедициялар, төрле татар төбәкләренә студентлар белән барып, карчыклардан һәм картлардан милли байлыгыбызны өйрәнгәннәр иде. Яңа татар китапларына да таратканнар иде. Хәзер хәл бик үзгәргән. Еш очракта татар авылларда тарих һәм тел ягыннан кызыклы мәгълүмат табарга авыр була. Чөнки без телебез һәм тарихыбыз белән әлемдәне үзәбез. Шул вакытта Казан университетында татар тарихын һәм әдәбиятын укый торган студентларның саны азая. Укытучылар да Дарелфоныннан китәргә мәҗбүр була. Туп соравыбызга кайтып, үзебездән сорасым килә. Без милли мәгарифне, милли мәктәпне киләчәккә алабызмы юкмы? Алмасак,
Балаларыбыз һичшиксез инглизчә, гарәпчә һәм урысча камил дәрәҗәдә белерләр. Әмма безнең борынгы һәм яңа әдәбият мәңгелеккә югалыр, онытылыр һәм һәр кайчанда киләчәктә булмас. Хәер, бу сорауларны бирергә бик җиңел. Әйткәнебезчә, бүгенге көндә татарларда барысы да бар. Тик мәктәбендә юк. Татарстанда алар нинди булса да бар, ә менә төбәкләрдә татар мәктәбе юк диярлек һәм анда айнурлар һәм алсулар русча гына сөйләшәләр. Югары милли мәдәниятебезне бөтенләй белмиләр. Хәтта ислам динебездә бик тиз арада руслашкан һәм сәләфиләшкән. Беркем дә динебез руслашуына игътибар итмәгән узган елларда, бүген инде бу процессны кире кагып булмый. Минемчә, бу руслаштыру да түгел. Без үз йөзебезне югалтканда урыслар була алмыйбыз. Бәлки берничә буыннан соңына. Ә хәзер милләтне югалткан кеше ул маргинал гына. Россиядә милли сиясәт булмаганга мәмләкәтебез маргинал белән туп-тулы. iPhone булгач милли хәрәкәт тә сүнә. iPhone гына түгел, әлбәттә, яңа фикер һәм яңа концепциялар кирәк. Чөнки һәр яктан укымышлы татар яшьләренә гади национализм бик примитив тоела. Хәзер ул беркемгә дә кирәк түгел. Татар халкына яңа киң фикерләрне, милли модельләрне тудырыр өчен бәлки ковчег метафорасы файдалы булыр иде. Сойлык инде, дуслар, нәрсәне суга атабыз, нәрсәне үз балаларыбыз өчен сакларга тырышабыз. Ә хәзер менә сүземне тәмамлаганда, сезнең өчен берничә шигырь юлларына үтәсем килә. Алар Мәрҗани мәчетенең имамы Абдулхаюм Кадиров тарафыннан 20-нче гасырда, 30-нчы елларда язылган. Милләттән сорау. Эй милләтем, тәбәрәк итеп телим синең яшәвеңне. Тәрбияле балалардан ихтияр ит яшьләрне. Эй милләтем, бармы синдә тәрбияле аналар, тудыручы милләт өчен тәрбияле балалар. Эй милләтем, бармы синдә тәрбияле аталар, тәрбияле бала калса, гафу кылына хаталар. Эй милләтем, бармы синдә тәрбияле остазлар, Аллаһ разый булсын аннан яхшылыкка кушканнар. Эй милләтем, бармы синдә тәрбияле шәкертләр, таква галим булучылар, үз остазлары кебекләр. Эй милләтем, бармы синдә тәрбияле егетләр, тәрбияле егет булыр милләт хадимнәр. Эй милләтем, бармы синдә төрле чәчәкләре нурлы булып берсен татлы җимешләр. Эй милләтем, бармы синдә картаеш карчыклар, зикр тасбих илә мәшгуль дуа кылган карчыклар. Эй милләтем, бармы синдә дин юлында хадимнәр, кем муфти, кем казый, кем галим, кем васи, кем гадил, кем залим, кем мазлум, кем гариб, кем баги, кем гаси, кем гакил, кем гафил. Эй милләтем, сорыйм синнән берең миңа җавабын. Киләчәктә ни булсын яздым икән каләмем. Эй милләтем, телим сиңа Аллаһ кылсын дәвамын. Тарих көненә язар өчен тиз җитештер җавабын. Эй милләтем, үтенәмен, бераз мине вәгазрә. Ни күрсәм дә күрәм инде, тәкъдирем шул әзәлдә. Рәхмәт.